Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы актер, биюче, хореограф, Алтын битлек премиясе лауреаты Нурбәк Батулла. Нурбәк Батулла актер, биюче, хореограф. Казан шәһәрендә Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла гаиләсендә туып үскән. Казанда хореография училищесын тәмамлый, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрының балет труппасында эшләп ала. Санкт-Петербург шәһәрендә Римский-Корсаков исемендәге консерваториядә укып алганнан соң, шул ук шәһәрдә 2016 елда театр сәнгать академиясын тәмамлый. Казанга кайтып, Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрына хореограф булып урнаша. 2017 елда Әлиф пластик моноспектаклендә төп рольне башкарып, Россия күләмендәге дәрәҗәле Алтын битлек театраль премиясенә лаек булды. Әлеге куелыш татар халкының гарәп имласыннан яңа әлифкә күчү дәврендәге рухи мәсьәләләргә багышлана. Хәерле көн, Нурбәк, исәнмез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Ниһаять, сезне студиядә күрүебезгә бик шатбыз. Бик озак сезне электр алмыйча интеккәнек. Ниһаять әңгәмә корабыз. Нурбәк, менә Әлиф беренче мәртәбә куелганнан соң халык бердәм булып туган телне җырлаган дип язып чыктылар интернет киңлекләрендә. Бу дөрес хәл булдымы? Бу дөрес хәл, ләкин бер төзәтмә кертәсем килә, ул беренче тапкырдан соң булмады. Бу октябрьдә без инде аңа хәшә күрсәткән идек, бер-ике тапкыр. Октябрь айында без 3 тапкыр рәттән күрсәттек аны Иранчык театрда, профсоюзный урамындагы. Һәм шул 3 көннең берсендә залга тулган иде инде. Үзебезнең кешеләр дип әйтергә кирәк, журналистлар, артистлар, җырчылар, гомумән милләтпәрвәр кешеләр тулган иде һәм ул моментка инде безнең шул тел проблемасы бик нык киеренкеләнгән иде һәм ул шундый ниндидер бер теге дулкын булып чыкты, ничектер теге җиңеләеп калды кебек халык, теге җылап, җырлап, шундый бер эффект булган иде, дөрес. Әйдәгез, без алайса менә шул тамашачыларыбызга да бер нихәдә төшенчә бирер өчен Әлиф спектакленнән бер өзек тәкъдим итик әле, аннан дәвам итәрбез. Нурбәк, Әлиф спектакле бик зур резонанс тудырды. Тәнкыйтьчеләрдә дә, тамашачыларда да. Менә балет тәнкыйтьчесе Татьяна Кузнецова булай дип язып чыккан иде. Ее исключительность сродни чуду дип язган. Моны мин хәтта тәрҗемә итеп тормадым. Менә үзегез ниндирәк фикерләр кичерәсез, нәрсәләр уйлыйсыз куелыш буенча? Әлбәттә, бу минем өчен беренче спектакль, беренче иҗат эшем түгел. Һәм ихластан әйткәндә иң күп көч куелган эштә түгел иде. Ничектер бу без әлбәттә һәрбер спектакльне тырышып, илһам табып эшләргә тырышабыз. Моңа хәшә көтелмәгән эффект көтмәдек без. Һәр хәлдә мин үзем өчен әйтә алам. Мәсәлән, Нуриев турында спектакльне куйганда мин күбрәк көч сарыф иттем кебек тоелды. Рухи көчемне дә, физик көчемне дә. Монда бәлки Туфанның нык ярдәме тигәндер, аның шундый анык фикер йөртүе һәм Марселның, безнең Марсел Нуриевның, хореографның ярдәме тигәндер дип уйлыйм. Мин монда бер үзем түгел идем, шуңа күрә бер яктан процесс җиңел барды. Инде менә театрлар
дип әйтәсез, сез ачтан үлмәс өчен репертуар сайлый, көнлекче әсәрләр чыгара дигән фикер яңгырый менә интернетта мин сезнең турыда укып танышкан вакытта. Ә менә булардан кутылу юлы бармы соң? Менә чын иҗатка килер өчен нәрсә эшләргә кирәк икән? Театрлар мәсьәләсендә. Бу теге әйтәләр бит, өстән бар инициатива, анда бар астан инициатива, астан чыккан. Бу миңа калса астан чыгарга тиеш. Бер ниндидер төркем, берничә кеше, бер режиссер рәхбәрлегендә алар ничектер үзенең шәхси тормышын курбан итәргә тиеш, акчага үзенең теләкләрен курбан итеп, ниндидер шундый бер радикаль юл белән генә моны бу нәтиҗәгә ирешеп була дип уйлыйм. Ул инде безнең кулда түгел, ул астан чыга торган инициатива, ул Аллаһ кулында, ул космос кулында. Һәм икенче этап инде шул чыккан инициативаны ничектер ярдәм итсә, анда инде безнең түрәләребез, җитәкчеләребез ярдәм итә ала. Инициатива булса әгәрдә. Менә беренчесе астан чыгу бусы аңлашылды. Менә бигрәк тә икенче өлеше мине борчый. Менә соңгы вакытларда сезнең фикер дулкынына кирип уйлагач, үзем дә кайвакыт шулайрак дип фикерлим, дәүләткә сәнгать һәм рухи тәрбия һәм кирәкмидер кебек. Шундый фикер туа башлый. Сездә дә ул фикерләр ишкына чагыла. Без нишләрбез икәнсең? Бигрәк тә менә милли мәдәният. Әгәр дә дәүләт тулысынча ул вазифаны үзеннән алып атса, рухи тәрбияне, мәдәниятне кайгыртуны. Хәзер менә шундый замана бит, без шундый ничек әйтергә, корымы соң яшь буын, коры алар ничектер менә нутык укуга ышанмый, аңа колак салмый, киресенчә нутык укый башласа, берәр кеше тәрбияли башласа, киресенчә үзеннән читкәрәк итә яшьләрне. Шуңа күрә ниндидер яңа формалар табырга кирәк, яшьләрнең үзеннән чыккан формаларга игътибар итәргә кирәк. Миңа калса теге уңай мисаллар да бар әкрен генә. Мәсәлән, 30 августта узган Таткульт фест фестивале миңа калса шуның бер дәлиле. Әкренләп өстә торучы җитәкчеләребез игътибар итә башлады кебек. Ләкин менә һаман да шул фикерләргә килгән вакытта Казанга кайткач чын сәнгатькә ихтыяҗ бик сизмәдем дип әйтеп җибәрәсез бер җирдә. Менә бу масса мәдәнияте бөтен яктан да һөҗүм иткәнгә күрә микән? Нәрсәгә шулай икән? Ансы да бар инде. Ну менә әкренләп барлыкка килә шундый шәхси инициативалар. Менә әлиф кенә түгел бит анда. Яшьләр Башка аңгысыз бит инде. Менә әкрен генә ниндидер Казан кайный башлаган кебек шундый хис бар миндә. Дөрестөрме, юктырмы әйтә алмыйм, ләкин мин шулай тоям. Шуңа күрә әкренләп инде тамашачы халык үзе сайлау мөмкинлеге таба башлады кебек. Менә хәзер яшьләр театрында да уңай үзгәрешләр барадыр сыман. Анда да менә ике якны да карарга тырышалар. Теге улы буын өчен дә спектакльләр, яшьләр өчен дә спектакльләр бар. Шуңа күрә әкрен генә сайлау мөмкинлеге барлыкка килә сыман тоела. Бусы инде әлбәттә сөендерә. Сез бит инде хәзер яшьләр театрында эшлисез, Кариф театрында менә сезон ачылышындагы перформанс бик зур бәхәсләр уятты. Һәм анда сез шактый гына кыю фикер дә әйтеп чыккансыз. Әтиләрегез буынына карата, Фәүзия апаларга карата, безгә милләтне нинди хәлдә калдырып бирделәр, хәзер шуны күрсәтмәскә кушалар дисез. Менә теге яктан да, бу яктан да уйлап карыйбыз да, менә алар урынына үзебезне куйсак, нәрсә эшли алалар иде соң алар дигән сорау бирәсем килә. Бу тәнкыйть түгел бу. Уйлану. Бу менә ничек әйтергә? Татарның хәле яхшы түгел, ләкин начар да түгел. Әле без нәрсәдер эшли алабыз. Яхшы да, начар да түгел. Монда теге тәнкыйть кебек яңгыраса да, әлбәттә инде. Әзрәк бар инде ул менә шундый фикерләр. Максат теге әзгенә тамашачыны шок хәлендә калдыру, әзрәк кенә аны тетрәндерү, әзрәк кенә аны уятып җибәрү, булай кешене алып селкеткән кебек, йокыдан уятырга теләгән кебек. Шуңа күрә кайбер кискен фразалар, кискен фикерләр, алар махсус эшләнелә дә инде, әлбәттә. Чөнки без хәзер шундый хәлдә, яки без менә хәзер сискәнеп, тетрәнеп, уянып нидер эшлибез, яки инде шулай агым буенча барып, агымның кая барганын инде көн кебек ачык минемчә. Монда 200 ел гына түгел инде, без әле ул планны алданрак та үтәргә бөтен шансларыбыз бар. Ләкин икенче яктан,
бар бездән яшьрәк буыннар. Әле бит сөйләшәбез татарча, укыйбыз татарча, татарча иҗат итәбез, татар темаларын, татар мавзукларын күтәрергә тырышабыз. Һәм без чыннан да аларны яратабыз, аларга шаккатабыз. Һәм бу дөресен әйткәндә, менә дөньяда хәзер иң кызык тема, ул менә милли тамырлар. Менә дөнья күләмгә чыгам дисәң, син үзеңнең милли тамырыңнардан ваз кичеп чыга алмыйсың. Чөнки Европа мәдәниятен бөтен кеше белә. Бөтен кеше белә Шекспирны, бөтен кеше белә Возрождениены, бөтен кеше белә. Борынгы, бөтенесен инде без беләбез. Һәрберебез кем югары уку йортында укыган кеше ул МХКдан имтихан бирә, мировая художественная культурадан. Инде ул ялыктырды бөтен дөньяны. Шуңа күрә хәзер шундый үзенчәлекле мәдәният кызык. Һәм монда безнең ничек әйтергә, бөтен уңай шартларыбыз да бар. Менә Тукайдан борынгырак теләсә кайсы язучыны, теләсә кайсы тарихи шәхесне ал, ул дөньяга яңалык. Ул безгә, үзебезгә дә яңалык. Мәсәлән, менә күптән түгел генә Япониядә булып кайтырга туры килде көрәшчеләребез белән. Анда японнар хәтерлиләр, 13-нче гасырдан бирле алар саклыйлар шундый бер ысул кылыч кыя торган. Ул татар ысулы дип атыйлар аларны. Без хәтерләмибез, без аны белмибез дә. Алар хаман, менә ничек безнең бабаларыбыз 13-нче гасырда кылыч ясаган, японнар хаман шулай кылыч ясый. Аның махсус пише бар, ул тадар дип атыйлар, ул пишнең дә исеме татар. Без аны белмибез. Бу бит безнең байлык, бу бит шаккаткыч байлык. Бер милләттә дә юк андый байлык. Менә шуны казып чыгара алсак без, аны ничектер төрә алсак заманча формага, менә шунда үлмәбез. Иншалла, шулай була күрсен. Менә сез соңгы вакытта Нурбек еш кына үзегезнең белгечлек буенча, бию, хореография буенча мастер-класслар үткәрәсез, тренинглар уздырасыз. Менә аның асылы нәрсәдән гыйбарәт? Мине әти шулай тәрбияләде. Нәрсә, нинди гамәл кылсаң да, бу милләткә нинди файда китерәме, китермиме дигән сорау бир үзеңә дип. Һәм шул сорауны бирә мин үз-үземә. Килеп җиттем шундый фикергә, мин милләткә ярдәм итә алмыйм. Чөнки мин үз-үземә ярдәм итә алмыйм. Минем үземнең шәхси проблемаларым бик күп. Мәсәлән, мин эмоцияларымны контрольдә тота алмыйм. Тәнемне контрольдә тота алмыйм. Фикерләремне контрольдә тота алмыйм. Үземнең бүтән булган энергиямны ниндидер яхшы нияткә генә юнәлтеп тота алмыйм. Димәк, мин милләткә ярдәм итер алдыннан башта үземнең проблемаларымны хәл итәргә тиеш. Үзеңнең проблемаларны хәл итә башлагач, шул төрле тренингларга тап буласың. Алар актерский тренинг дип атала, яки шәхси үсеш тренинглар төрлечә атала, ләкин аларның асылы бик борынгы, алар бик борынгы практикалардан килгән, суфишчылыктан да күп әйберләр бар анда, йогадан, Кытай гимнастикасыннан, сулыш белән бәйле. Булар барсы да синең үзеңнең шәхси проблемаларыңны, акыл белән, аңың белән булган проблемаларны һәм игътибарың белән булган проблемаларны һәм тәнең белән булган проблемаларны шишүгә юнәлтелгән. Ләкин аны төрле фантикка төреп биреп була, әйтик, актерлык сәнгате. Менә мин шулай күз алдына китерәм, гомумән театр ул шундый бер ничек әйтергә, фантик кына. Без театр дип әйтәбез, чыннан да без менә шундый тирән эзләнүләр белән шөгыльләнәбез театр кысаларында. Менә сезне академик балеттан бигрәк Нурбек, минем уйлавымча, заманча хореография күбрәк кызыксындыра кебек. Мин дөрес уйлыйммы? Әлбәттә. Әлбәттә, бу заманча бию ул бит менә бая әйткәнемчә Европа сәнгатеннән инде ялыгып, арып, ул мөрәҗәгать итә шәрыккә, көнчыгышка, шул сугыш сәнгатьләренә һәм башкаларга. Шуңа күрә миңа әлбәттә заманча бию кызыграк. Чөнки академический балет ул чиста Европа сәнгате. Миңа шәрык, көнчыгыш кызыграк. Менә алга таба шушындый проектларны дәвам итәчәксезме? Менә бу Әлиф кебек һәм башкалар. Минемчә, ул тукталмас инде. Кирип киткәч шушындаймы? Аллага шөкер, менә Туфанның башы бик яхшы эшли. Ул шундый генератор, ул һаман яңадан яңа идеялар тудырып тора. Аллага шөкер, шуңа күрә өметләнәбез.
Менә шул ук соравымның дәвамы булыр инде. Бу хәзер бит инде сез әйткәнебезчә Кариев театрында эшлисез. Ләкин менә бу эш белән генә шикләнесез бугай, сезнең эшегез кайнап тора. Минзәлә театрында да эшлисез, концертлар, ниндидер яңа проектлар. Әйткәнемчә инде менә сезне эләктереп алуда бик кыен булды. Ничектер бәхетле бер очраклылык белән генә буш ара таба алдыгыз. Менә шушы кайнап яшәү дип аңлыйм инде мин шушы замана сәнгате белән кызыксынуны. Алар бәйледер үзара. Әйе, үзе шулай ничектер кайный башлады инде менә әкрен генә. Үзеннән үзе алып кирип китте мине. Хәзер теге бер яктан иркенлегемне югалтам инде мин. Чөнки кайбер тәкъдимнәрдән баш тартып та булмый, баш тартырга мөмкин дә түгел кай вакыт. Ләкин икенче яктан яшь чагында, көч бар чагында инде шулай кайнап калырга кирәктер күрәсең. Кино сәнгатенә килгәндә сез менә мин белгән бер кинода Нуриевны башкардыгыз бит инде. Менә тагын кинога чакырсалар, минем уйлавымча баш тартмассыздыр дип беләм. Уйнар идегезме? Минем андый максат юк. Мәсәлән, минем курсташларым Питердагы күбесе кинода төшү максаты белән укырга кирделәр. Аларның ул хыялы һәм тормыш максаты. Минем андый максат юк. Шуңа күрә мин бик сайлап кына хәл итәр идем, тәкъдим булса да. Бер ниндидер кызыклы режиссер булса яки кызыклы сценарий, кызыклы роль булса гына мин ризалашыр идем. Чөнки кино өлкәсендә инде сер түгел, күп бит төрле дәрәҗәдәге эшләр дә. Шуңа күрә мин мөмкин булса үземне сайлау мөмкинлеген калдырыр идем. Менә кино дигәннән энекәшегез Байбулат ул өлкәне сайлады бит инде. Мин уйламча бик җитди киреште. Менә сез санап киткән Тукайга кадәрге шәхесләребезне кинода гәүдәләндерсәк бик әйбәт булыр иде. Аларны эшләр өчен фақат шул акча гына кирәкме, әллә акчасыз да хәл итеп була микән? Менә аның өчен бик яхшы мисал бар. Якутиядә безнең төрки кардәшләребез бит инде. Алар 400 мең генә. Алай булса да, анда якутский кинобум дигән шундый төшенчә бар. Алар анда күп акча белән эш йөртмиләр. Шул безнең шамасыдыр инде, белмим. Ләкин алар менә акчага бәйләнмичә дә яхшы кино продуктлар эшли алалар. Шуңа күрә акча булса әйбәт. Акча булып та идея булмавы бар. Ансы начар. Шуңа күрә мин бәлки ялгышамдыр. Бәлки Байбулат минем белән килешмәс, чөнки ул инде ул индустриядә һәм анда бөтенләй башка акчалар Мәскәүдә кино өлкәсендә. Ул минем белән килешмәстер дип уйлыйм. Ләкин мин шәхсән уйлыйм беренче чиратта идея. Аннары акчасы буламы, булмыймы, ансы икенче мәсьәлә инде. Менә милли киемнәр мәсьәләсендә дә бит шул перформанска да бәйле рәвештә сезнең фикерләр бар иде. Менә ул тарихта калырга тиеш дигән кебегрәк үзенең чорын яшәгән, узган дигән фикерләр әйткән идегез. Менә бу мәсьәләдә ничегрәк? Ул бит инде бер формалашкан милли кием, аннан баш тартып булмый торгандыр. Менә бу шул Тукай чорына, Тукай чоры белән шикләнәбез без. Хәтта менә ул без күнеккән төсле күлмәкләр һәм кушак дибез инде, билбавы. Ул бөтенләй яңа минемчә, минем тоемлаумча. Мин әлбәттә тарихчы түгел. Мин бәлки ялгыш фикер әйтәмдер хәзер. Теге белгечләр булса, алар мине төзәтерләр. Менә минем тоемлаумча бик еш киң таралган костюм. Ул менә 40-нчы елларга анда татар мәдәнияте декадасы булырга тиеш булган, сугыш башланыр сәбәпле булмый калган Мәскәүдә шул декадага әзерләнгән эскизлар бик нык популяр булып китә, нишләптер. Гәрчә ул эскизларны мин бил исемдә булуынча рус художниклары ясый, теге бик тирәнтен милли костюмны өйрәнмәгән рәссамнар ясый. Шуңа күрә минем бик зур шигем бар ул менә төсле, төрле төстәге кислотный төсләрдәге күлмәкләргә һәм аткараучы түбәтәенә минем бик зур претензиям бар, шәхсән үземнең. Бәлки ул шундый булгандыр да. Ләкин бит бар икенче төрле костюм, менә шәһәр костюмы, анда кара күлбүрек, анда казакин, бөтенләй башка. Мин үзем татар бию биегәндә шулай киенеп чыгам. Мин кара күлбүрек киям, кара казакин һәм кара читек киям. Миңа күп кеше әйтә, нигә син һаман карадан киенәсең? Без шундый кара милләт. Юк, менә зәвык шундый. Миңа калса ирләргә кара, шундый көрән төсләр килешә. Теге чәчәкле, шушаклы, эстрадный костюмны мин яратмыйм, әйе. Менә степны үзегез өйрәндегезме, Нурбәк, әллә ниндидер мастер-класслар алырга туры килдеме? Мин степ бии беләм дип әйтә алмыйм.
Ну, Илдус абыйдан өйрәндем мин. Илдус Габдрахманов безгә шәкертләр биюен куйган иде 2000 елда. Без ул вакытта безгә 11-10 яшь булгандыр инде. Без аннан соң бардык Сөембикә варислары фестиваленә, анда беренче урын алып кайттык. Шуннан калган берничә хәрәкәт инде. Менә Әлиф кебек яңарак проектлар тагын башыгызда тумыймы үзегездә? Менә сез Туфан әйтеп уздыгыз. Бәлки ниндидер каядыр хәтер почмакларында шушында менә моны да шулай эшләп була бит әле. Менә моны да шулай эшләп карыйсы дигән бәлки ниндидер ниятләрегез бардыр. Бар, әлбәттә. Менә инде без бер керешеп карадык. Әле ул тема безгә бирешмәде. Дөресен генә үзебезгә тәнкыйть ягыннан карасак. Шамаил темасы әле ачык. Әле без аны без ихлас фикер йөрттек тә, әзрәк пауза ясап, инде яңа елдан соң лекцияларга йөреп үзебезгә башта Шамаилне ныклап өйрәнергә ул сәнгатьне һәм яңадан тагы бер алынып карыйбыз біз ул эшкә. Бер алынган иде. Менә шул Шамаил темасы бар. Анда бик күп темалар бар безнең шундый яралгы хәлендә бик күп идеялар бар. Һәм инде менә Туфанның хәзер башында яралып килә манифест. Алла бирсә, ул манифест формулашы беткәч, без ул манифестны ничектер чыгарачакбыз һәм шул манифестка дәлил булып киләсе үзебезнең перформансыбызны эшләячәкбез, Алла бирсә. Әлегә нинди икән әйтмим, сер булып калсын. Монысында килешәм, әлбәттә, күз тиюе дә бар бит әле, шуңа күрә яралгы хәленнән җитлегеп бетсен. Нурбәк, менә Әлифне әзерләгән вакытта сез гарәп язуында шулай махсус ныклап өйрәнгәнсез дип аңладым. Әле аңа кадәр дә белә идегезме? Аз генә шамалыдыр мин мәктәпкә хәтле әниләр мине ял көннәрен мәчеткә йөрткәннәр иде. Анда бераз гына гарәп хәрефләр белән танышкан идем. Аннан соң ни хикмәттер беренче сыйныфка укырга кергәч, рус мәктәбендә гарәп теле керә иде. Инглиз теле юк иде, татар теле, рус теле һәм гарәп теле. Бер ел. Беләсең, белгечләре, специалистлары булгандыр инде. Бер егет киләдер инде Гарәбстаннан, монда медицинскийда укый торган егет килеп укытадыр. Шуннан күңелемә сеңеп калган индидер гарәп хәрефләренә мәхәббәт. Теге буш вакытта гел шул үзем белгән 3-4 хәрефтән сүзләр тезеп утырадыр инде. Ләкин менә шушы мөмкинлек чыккач, ныклабрак өйрәнергә туры килде. Аллага шөкер. Нурбек, менә алтын битлекне тапшырганнан соң премияны сез татарча сөйләгәнсез, бу дулкынлану идеме, бу ничектер алдан уйланырган бер хәл идеме? Мизгелдәк буларак әтигез әйтмешә шулай килеп чыктымы? Мин башта булайрак уйлаган идем. Мин инде татарча әйтергә үземне бурычлы дип саныйдым. Ләкин мин тәрҗемә итәргә дә уйлаган идем башта. Кыскача татарча әйтеп, аннан соң шул ук фикерләрне русча әйтергә. Ләкин инде менә дулкынлану сәбәпле мин татарчасын әйттем дә, мин инде бик озак вакыт алдымдыр кебек тоелды да, шуңа күрә тиз генә чыгып киттем сәхнәдән. Гомумән, менә ул уңышка ирешү хисләре, тәэсиратлары ничегрәк булды соң? Әле һаман да җылытып торадыр дип уйлыйм, чөнки бу бит зур уңыш чыннан да, сөенеч. Бу инде ничектер бер яктан зур уңыш, минем шәхси уңышым түгел. Төркем белән инде бергә әлбәттә. Төркемнең уңышы әлбәттә. Икенче яктан ул уңыш турында уйламаска тырышам, чөнки ул теге ялкауландыра, ничектер минлек уята башлый, минлекне үстерә башлый. Шуңа күрә мин үз-үзем өчен аның сәбәпләрен эзлим инде. Мәсәлән, быел әгәр дә үткән булсак, безнең шансларыбыз кимерәк булыр иде, чөнки быел ул номинациядә күбрәк конкуренция узган. Но ничектер менә шулай Аллаһ Тәгалә хәл иткән инде. Уңай туры килде ул. Уңай туры килде. Менә бөтенесе ничектер уңай барды да, һәм бүләкте дә алып кайттык Татарстанга. Бу ягы да бар. Уңышлы булды. Дәвамлы булсын. Нурбәк, менә бер профан сорау бирим әле, бәлки белгечләр, хореографлар шаркылдап көлерләр дә. Менә бит инде ут шәшәген куйдыгыз сез, әйме? Менә яңадан-яңа хәрәкәтләр уйлап табырга кирәк. Ниндидер пластика күз алдына килергә тиеш. Адәм баласының бит инде шул ике кулы да ике аягына. Менә ничек шушы әйберләрне барсында бер башка сыйдырып, ничек аны мантыйкый эзлеклелеккә тезергә кирәк. Менә шуны бераз гына кухнясын сөйләп китсәгез. Ул ничек туа?
Менә без Петербургта укыганда укытучыларыбыз әйтте, сез яңа хәрәкәт уйлап таба алмыйсыз. Яңа хәрәкәт булуы мөмкин түгел. Чөнки инде кешелек күпме бар кешелек, ул шул хәрәкәтләнә, анда төрле йогасы да булган, каратесы да булган, төрле милли биюләр дә булган. Калыплашкан, сеңгән. Инде яңа хәрәкәт табуы мөмкин түгел. Шуңа күрә хореографның максаты бүгенге көндә ул сайлап алу. Шуңа күрә менә мин тырышам артистлар белән эшләгәндә аларга иркенлек бирәм, алар импровизировать итә, һәм без бергә сайлыйбыз. Мин ниндидер хәрәкәт күзгә чалына, ниндидер хәрәкәт үзеннән үзе барлыкка килә. Шулай эшләргә тырышабыз. Менә 20нче гасырда хореографның максаты үзгәрә. Моңар шул хәрәкәт уйлап табучы булса, 20нче гасырда хореографның максаты сайлап ала белү. Шуннан да бик кызыклыгына Нурбек, сезгә бик зур рәхмәт. Мин инде сезне менә яңадан ачкандай булдым. Сез әле әйбәт биюче генә түгел, әйбәт уйлаучы да икән. Сезгә хөрмәтем тагын да артты. Юкка гына Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Айрат Хәмитов әйтмидер инде. Биюче аяк белән түгел, баш белән бии дип. Менә сез аның конкрет гәүдәләнеше булып бүген тапшыруда катнаштыгыз. Рәхмәт сезгә, уңышларыгызның дәвамлы булуын телибез. Амин. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта актер, биюче, хореограф, Алтын битлек премиясе лауреаты Нурбек Батулла булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшырубыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Кайгылы хәбәр. Хезмәттәшебез Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясенең Башкортстандагы хәбәрчеләр үзәге мөдире Фәнис Фәтхи вафат. Мәрхүмнең туганнарының һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Гомер бер мизгел. Шул мизгел эчендә янарга, яшәргә омтылабыз, яңа планнар корабыз. Фәнис Фәткуллин да безнең күңелләрдә тынгысыз, һәр вакыт эзләнүдә булган журналист, иң мөһиме, изге күңелле, һәр чак ярдәм кулы сузарга әзер торучы кеше буларак истә калачак. Исәнмесез? Безнең чираттагы сәфәребез Башкортстанның Стәрлебаш районына Корбанга ите бәйрәменә төмәнәклеләр генә түгел, күрше тирә-як авыллардан да күп кенә милләттәшләребез килгән. Дилә ханым күп кырлы талант иясе, аның әсәрләрен төрле буын вәкилләре яратып укый. Биредә 80ннән артык сорт алмагач үсә. Фестиваль конкурсының матур үзенчәлеге дә бар. Конкурсның финалына узган татар ансамбльләреннән Фәнис Фәнир улы Фәткуллин 1961 елның 6 июнендә Башкортстанның Бүздәк районы Кәпәй-Кубау авылында туа. Казан дәүләт университетының журналистика бүлеген тәмамлый. Хезмәт юлын Башкортстан дәүләт телерадио компаниясе радиосында башлап җибәрә. Төрле елларда Кызыл таң газетасында, Азатлык радиосында, Татар информ мәгълүмат агентлыгының һәм Интертат электрон газетасының Башкортстан буенча хәбәрчесе вазифаларын башкара. 2011 елда Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясенең Башкортстандагы хәбәрчеләр үзәгенең мөдире итеп билгеләнә. Аларның нинди проблемалар борчый икән? Без районның татар милли хәрәкәте вәкилләре һәм укытучылар белән күрешеп сөйләштек. Фәнис Фәтхи Россия Федерациясе һәм Башкортстан Республикасы журналистлар берлеге әгъзасы, Казанның 1000 еллыгы медале иясе, журналистлар арасында үткәрелүче күп санлы конкурслар җиңүчесе, көрәшчегә җиңелү юк исемле китап авторы. Узган ел ул Татарстан Республикасының От казанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булган иде. Безнең чираттагы сәфәребез Башкортстанның Бүздәк районына. Фәнис Фәткуллин татар халкы өчен хезмәт итте. Милләтебез үсешенә, аны танытуга керткән өлеше зур. Хәтер мәңгелек.